Кешкі 9-нчы ярты эфирда Татарстан хәбәрләре программасының төп чыгарылышы студияда Фәнис Камал хәерле кичә. Хәзер булачак темалар турында. Ноябрь бәйрәмнәренең күңелсезлекләре. Татарстанда бәйрәмнәр ничек үтте һәм тарих битләренә ул ничек кирип калачак? Руслан Сындинов шул хакта. Казан федераль университеты дөньяның 100 иң яхшы вузы исемлегендә. Педагогика дигән бик зур дәреслек эшләде. Моңа ничек ирешкәннәр? Фәрүзә Мәҗитова белеште. Ноябрь законнары күчемсез милекне тагыда ныграк саклаячак. Указала электронную почту и сказали, что как все будет готово, придет уведомление. Закон эшкәлекләре Алия Хайретдинова репортажында. Тукай районы Иске Абдул авылы участок инспекторы Рәсәй күләм бәйгедә катнаша. Ул минем үземнең генә җиңү түгел, бу халыкның җиңүе. Бу хакта тулырак Илшат Әюпов. 500 юл хәлакәте, 49 янгын һәм бәхетсезлекләрдә гомере өзелүчеләр. Татарстанда ноябрь бәйрәмнәре тамам, махсус хезмәтләр бүген аның беренче нәтиҗәсен дә чыгарды. Аларның һәммәсенә бу 5 көндә көчәйтелгән режимда эшләргә туры килә. Иң аяныч очракларны исә Руслан Хөснетдинов күзәтте. Паспорт польский направление, подготовьте, ожидайте. Бәйрәмнәр тәмам, әмма ашыгыч ярдәм станциясендә телефон тавышының өзелгәне юк. Халык йөрәктән кан басымы уйнавыннан, температура күтәрүдән зарлана. Ялларда табибларга күбрәк йөрергә туры килә. Кичә генә 1130 кеше ярдәм сорап мөрәҗәгать итә. Увеличились они за счет... Шалтыратулар кан басымы үзгәрү буенча күбәйде. Шулай ук йөкле хатыннарның хәле начарланып безгә чыгалар. Бер көн эчендә 15 ханымны бала табу йортына алып киттеләр. Янгын сүндерүчеләргә дә шактый маңгай тирен түгәргә туры килә. Казанның Нурсултан Назарбаев урамында көпә-көндез янгын чыга. Коткаручылар йорттан 28 кешене алып чыга. 13 балалар, 5 сабый РКБга эләгә. Хәлләре яхшыргач, аларны өйгә кайтаралар. Республика буенча 49 янгын теркәлә. Кукмара районында бер ират тәмәке тартканда йокыга китеп харап була. Түбән Камада балыкка киткән иратны бер тәүлек буе эзлиләр. Гәүдәсен ярдан 80 метр читтә табалар. Бу Казан-Ульян трассасы Югары-Слан районында микроавтобус Лада автомобиле белән бәрелешә. Юл хәлакәте аркасында машинадан тимер өемнәре генә кала. Җиңел автомобиль йөртүчесе фаҗигадә һәлак була, икенче машина йөртүчене хастаханәгә саталар. Ноябрь бәйрәмнәрендә генә 500-дан артык юл хәлакәте теркәлә. 24 кеше руль артына исерек килеш утырган. Бәйрәм чараларында бу көннәрдә 13 мең кеше катнашкан. Ичке эшләр министрлыгы мәгълүматына караганда, җәмәгать тәртибен саклауга шактый көч җәлеп ителә. Для обеспечения общественного порядка... Җәмәгать урыннарында 300 хокук сакчысы, 150 Росгвардия кизү торды. Зур тәртип бозулар күзәтелми. Казанның Футчик урамында яшьләрнең җыелып сугышуын әле дә социаль челтәрләрдә искә алалар. 30лап кеше парковкада нидер бүлешә алмый. Руслан Сындинов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда янгын сүндерү машиналарын ремонтлау программасы озайтылды. Бу президент Рөстәм Миңнеханов кушу буенча эшләнә 3 еллык программа өчен 250 миллион сум акча бүленгән. Киләсе елга 48 машинаны яңартып, кулланышка кайтарачаклар. Ни өчен ремонтлау качак, яңаны алуга караганда тышлырак, тулырак алдагы материалда. Ашыкмыйча гына аларны цехка кертәләр. Рамнары гына калган. Сүтеп яңадан җыячаклар. Иске кызыл машиналарны шулай яңарталар. Күгәргән детальләрне аккумуляторны алыштыралар, буйлар. Сначала первым делом мы его загоняем на мойку. Беренче эш итеп без аларны юабыз, бөтенләй сүтәбез. Техника 90%ка яңартыла. Аларга инде 2-3 ел гына түгел үз эшен эшләгәннәр, әмма гадәттән тыш хәл чыга калса, артык машина булмый. Паркны да еш яңартмыйлар. Өстәвенә бер яңасы 8, кайберсе 16 миллион сум тора, искесен капиталь ремонтлау 2,5 миллион сумга төшә. В прошлом году мы отремонтировали 37 единиц. Узган ел мәсәлән без 37 автомобильне ремонтладык. Алар 1998 һәм 2008 елда чыккан машиналар иде. Ремонт республика программасы буенча бара. Президент Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча аны 2020 елга кадәр озайттылар. 3 елга бу максатка 250 миллион сум акча бүленгән. Когда речь идет о разнице в цене в 4 и более раз. Бәя айырмасы 4 тапкыр, һәм аннан да күбрәккә артыграк икән. Искене ремонтлап, барлык янгын сүндерү бүлекчәләрен дә 1-2 яңа машиналы итү дөрес карар дип уйлыйм. Быелга план 43 янгын сүндерү машинасын ремонтлау. Ел башыннан иске техниканың 33-е яңартылган инде, 1 декабрьгә кадәр тагын 10-сы сафка басарга тиеш. Ремонттан соң машиналарын алырга йөртүчеләр үзләре килә. Транспорт бүлекчәгә китеп кизү торырга басканчы аны җентекләп тикшерәләр. После 10 лет службы, машина все.
10 ел хезмәт иткәннән соң машина инде үз йөрисен йөрде дип әйтергә була. Менә шулай кабул итеп алганда машиналар яңа кебек тора инде. Эш барышында карарбыз, ничек булыр. Ел дәвамында гарантиясе бар, дөрес бу очракта техниканың ялгышырга хакы юк. Үз вакытында яңарту хилафлыкларга юл калдырмаска тиеш. Гөлназ Сайфетдинова, Елена Камалова, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Иң халыкчан участок инспекторы Россия конкурсында Татарстан донан Айрат Шаябетдинов яклаячак. Бүгенге көндә ул Тукай районының берничә авылына хезмәт күрсәтә. Эчке эшләр идарәсенә 10 ел элек килгән, эшенең нәтиҗәсе дә бар. Авылында җиниятләр кылынмый, конкурста аның өчен һәркем тавыш бирә ала. Үз тавышын биргәнче исә аның белән Илшат Аюпов танышып кайтты. Эш көне бүлек башлыгы белән киңәшмәдән башлана. План төзелә, тиешле күрсәтмәләр алына. Ил күләм бәйгедә катнашуның төп шарты халыкның ышанычы һәм эшнең сыйфатлы башкарылуы. Эше яхшы, халык доверяет, ышана. Шуңа ул беренче конкурста, район конкурсында җидүчеләр арасында беренче урын алды. Халык участок инспекторы ил күләм бәйге ел сайын уздырыла. Тик анда катнаша дип инспектор эшен кичектереп тора алмый. Бүгендә ул үз участогына караган авылларның берсенә ашыга. Тукай районының иске Абдул авылы бу. Айрат Шаябетдинов биредә җирле Анискин кебек нигенә булган очракта да иң беренче чиратта аңа мөрәҗәгать итәләр. Менә музейның тәрзәсе ватылган бүген төн чыкканча, әйдәгез карап килик әле шуны. Әйдәгез. Менә шулай авылда тавык югалса да, тәрәзә ватылса да тыңларга, тикшерергә кирәк. Музей җитәкчесе өстәмә видео күзәтү кую мөмкинлеге белән кызыксына. Сезнең вопрос дөрес. Действительно, безнең республикада программа бар, безопасный город. Бик кешелекле, ачык йөзле, үзенә карата белә торган, шуның белә дә инде күп сорауларны ул уңай хәл итә ала торгандыр дип уйлыйм. Авылның һәр кешесен шәхсән белеп аралашып эшләгәндә генә шундый күрсәткечләргә ирешеп була ди авыл Анискины. Иске Абдул халкы тәртипле, бердәм, тырыш. Бу җирлектә олы җиниятләр булган юк. Ул бик төгәл кеше, һәр вакытта куйган максатына ирешә. Дөнья булгач, җирлегебез тыныч булса да, дөнья булгач төрле хәлләр була. Айрат Шаябетдинов тормыш иптәше белән 3 бала үстерәләр. Гаилә башлыгы спорт ярата, яшьтән көрәш белән шөгыльләнгән. Әле дә сабан туйларда мәйдан тота. Бәйгедә катнашуын булай аңлата. Мин быел 2019 елның регионал этабын утып, Россия күләме бәйгесенә чыктым. Бу бәйгедә җиңә калсак, ул минем үземнең генә җиңү түгел. Бу халыкның җиңүе. Республика Татарстанның җиңүе. Халык участок инспектор бәйгесенә йомгак 10 ноябрьдә ясала. Аңа кадәр теләге булган һәркем Комсомольская правда интернет басмасының рәсми сайтында Айрат Шаябетдинов өчен тавыш бирә ала. Тукай районыннан Илшат Аюпов, Рамил Зәкиев, Яңа Гасыр каналы. Казан федераль университеты дөньяның иң яхшы 100 уку йорты исемлегенә керде. Бу дәрәҗә аларга мәгариф юнәлеше буенча бирелә. Әлеге рейтингта Россиядән 5 университет катнаша: Казан, Мәскәү, Санкт-Петербург, Урал, Томскилылар. Алар арасыннан Казан университеты беренче урынга чыга. Моңа ничек килешкәннәр соң? Тулырак Фәрүзә Мәҗидова. Этнопедагогика дигән бик зур дәреслек эшләдек. Менә безнең Россиянең бик күп вузларында кулланалар, һәм без моны тәрҗемәсе дә бар, урыс телендә дә, татар телендә дә эшләнгән ул. Профессор Әнвәр Хуҗаәхмәтов КФУның психология һәм мәгариф институтында яңа чыккан дәреслекләрне күрсәтә. Фәнни басмалар бер өстәлгә генә сыймый, алардан бөтен дөнья галимнәре файдалана. Бик күп илләрдә безнең хезмәтләрдән кулланалар, һәм алар аны әлбәттә үзләренең эшләрендә күрсәтеп китәләр. Бу безнең өчен бик зур казаныш. Әлеге институт галимнәре быел 100дән артык фәнни мәкалә бастырган. Аларның хезмәттәшләре актив рәвештә цитата буларак кулланган. Бу күрсәткеч КФУга шактый зур бал өстәгән. Мәгариф юнәлеше буенча вуз дөньяның иң яхшы 100 университеты рейтингына керә. Россиядән, чит илдән килгән коллегалар безгә бирделәр бик күп киңәшләр, һәм без хәзер үткәрәбез яңа исследованиелар педагогика өлкәсендә. Уңай якка үзгәрешләр 2010 елдан Казан федераль университеты статусы алгач башланды ди вуз җитәкчелеге. Белем бирү, тикшеренүләр уздыру, халыкара хезмәттәшлектә дә алга китеш зур. Россия вузлары арасында беренче, ә дөнья рейтингында 94нче урында. Бу международный рейтингда безнең педагог именно бу предметный областьта безгә бик зур значение. Ник өчен ул
яхшы показатель безнең дөрес юлдан бару турында. КФУда моның белән генә шикләнергә җыенмыйлар. Хәзер төп максат рейтингта күрсәткечләрен яхшырту. Аутистлар өчен балалар бакчалары ачып, тәрбия эше белән генә түгел, төрле тикшерүләр уздыру планы бар. Фәйрүзә Мәҗитова, Дмитрий Аринин, Рәмзил Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Фатирны хуҗасыннан башка сатып булмаячак. Росреестр күчемсез милек белән бәйле барлык гамәлләр турында башта милекчегә хәбәр итәргә тиеш була. Моннан тыш шәхси микрофинанс оешмалар ноябрь башыннан күчемсез милек хисабына акча бирмәячәк. Ноябрьдән шундый үзгәрешләр гамәлгә керә, ничкәлекләрен Алия Хәйрединова белеп кайтты. Здравствуйте, я хочу защитить свою квартиру, чтобы никто, кроме меня, никакие действия с ней не мог совершать. Юлия Трусинева 2 бүлмәле фатирын югалтудан куркам. Күчемсез милекне саклауның яңа усулы барлыгын белеп ала һәм күп функцияле үзәккә килеп гариза тутыра. При поступлении каких-либо документов. Бу гариза булган очракта күчемсез милек белән бәйле документларны безгә гражданин үзе тапшырмаса, Росреестрның әлеге килешүне туктатырга хокукы бар. Указала. Электрон почтамны калдырдым, барысы да әзер булгач хәбәр итәрбез дип ышандырдылар. Милек белән бәйле килешүләрне читтән торып кына төзергә рөхсәт биргәнсез икән, борчылырга сәбәп юк. Ноябрьдән Росреестр мондый очракларда да хәбәр салачак. На текущий момент Документлар электрон рәвештә килә икән, бердәм дәүләт реестрында гаризагыз бармы, юкмы мөһим түгел. Милек белән бәйле хәбәр һәр кемгә дә килеп җитәчәк. Хат озакламасын дисәгез, электрон почтаны язып калдыру зарур. Аны ешрак ачып карауда артык булмас. Фатирсыз калу һәр кемгә дә куркыныч, бигрәк тә картлыкка чыккач, әмма әби бабаларыннан юмарт бүләк көтүче яшьләр әле дә байтак. Бу очракта юмарт булып та үз-үзеңне саклап та калып була. Бүләк итү турындагы килешү урынына рентаны сайлап була. Бу очракта рента түләүче шартлы рәвештә генә милекче булып тора. Шын хуҗа фатирда гомере буе яшәргә хокуклы. Әмма шәхси микрофинанс оешмаларда күчемсез милек хисабына акча алып булмаячак. Димәк, бурыч дип түбәсез калмассыз. Алия Хәйреддинова, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. БТИ белән Росреестрга кагылышлы җинаять эшендә хәзер 10 кеше шикләнелә. Алар кемнәр тулырак? Реальное время интернет басмасыннан укыгыз. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз. Алдагы минутларда. Россиянең алтын бөҗрасымы, әллә император маршрутымы? Рус патшалары безнең бүтән җирләрдә җөргәннәр. Алар әлбәттә Казанга да кирип чыкканнар. Татарстан нинди танылган музей маршрутларына кушылалар һәм бу нинди мөмкинлекләр ача? Гөлнәс Сәйфетдинова кызыксынды. Марсель Сәлимҗанов туганга бүген 85 ел. Бүген көндә Сәлимҗанов тамашачылары әле һаман театрга йөри. Мәшһүр режиссер исемен йөрткән дәрәҗәле премияны бүген нинди театр әһелләренә тапшырдылар? Айгөл Бәдретдинова репортажында. Казанда халык мөрәҗәгатьләре белән эшләү тәҗрибәсен республика буенча таратырга кирәк. Бу хакта Бердәм Россиянең төбәк бүлеге конференциясендә Фәрит Мөхәммәтшин белдерде. Башкалада партиянең халыкны кабул итү өчен махсус 7 урыны эшли. Быел гына 1800 мөрәҗәгать караганнар, казанлыларны торак коммуналь хуҗалыктагы хәлләр, социаль мәсьәләләр, транспорт проблемалары борчый. Бүген Бердәм Россиянең яңа әгъзаларына партия билетлары да тапшырылды. 7 ноябрь Бөек Октябрь социалистик революциясе көне дөнья тарихына зур йогынты ясаган сәяси вакыйгага 102 ел Советлар чорында әлеге дата календарьда кызыл көн булып торган бәйрәмне коммунистлар әле дә билгеләп үтә. Бүген КПРФ тарафдарлары башкаланың Мулла Нур Вахитов һәйкәле янына җыелды. Митингка килүчеләр нигездә өлкән буын вәкилләре, үз чыгышларында алар үзләре тәрбияләнеп үскән коммунистлар идеологиясын искә төшерә. КПРФ сафларына яңа вәкилләр дә кабул иттеләр. Бөек Октябрь социаль революция безнең өчен узганыбыз, безнең бүгенгебез һәм безнең киләчәгебез. Безне студентларны чыгаралар демонстрацияга. Ул безнең елына 2 бәйрәм була. 1 май һәм менә 7 ноябрь. Октябрь бәйрәме минем өчен бик зур бәйрәм. Ул тәнкыйтьли дә белгәне, кирәк икәне мактый да. Бүген Казанда танылган журналист, сәнгать белгече, тәнкыйтьче Татьяна Мамаева белән хушлаштылар. Аның гомере 66 яшендә өзелә. Театр сәнгатьне үзенең тормыш рәвешенә әйләндергән каләм иясе хезмәттәшләре күңелендә нинди булып калачак? Бу хакта Рания Абдрахманова. Добрый день, дорогие друзья. У нас сегодня не совсем обычная видеоконференция. Это начало... Әлеге кадрларда Татьяна Мамаева яздырган соңгы әңгәмәләрнең берсе. Йөзендә елмаю, күзләрендә нур, гадәттәгечә матур киенгән. Аны белүчеләр журналистны шундый итеп истә калдырыр да. Татьяна Валентиновна у нас проработала. Газетага нигез салынганнан бирле бездә эшләде. 5 ел мәдәният тармагының остасы иде. Театр аның эше дә, мәхәббәте дә булды. Мәкаләсен укыганда үзеңне вакыйгалар үзәгендә итеп туя идең. Татьяна кебек профессионаллар хәзер аз. Чөнки менә бит ул филологияны бетергән
һәм теге искусствоведческое отделение ГИТИСны да бетергән. Ул бик ничкә шундый беләдер бөтен театрны, сәхнәне бик аңлыйдыр. Татьяна Мамаева өчен театр эшенең бер юнәлеше генә түгел, ул үзе дә артист булырга хыялланган. Казандагы һәр труппа аны сагынып искә ала. Бик ярата иде безнең театрны, бүтән театрларында бик ярата. Без алар белән даими рәвештә эшләп килдек, сөйләштек, аралаштык, ул да ниндидер киңәшләр бирә иде. Безнең артистларны бик ярата иде, белә иде булаларны. Шуңа күрә әлбәттә безгә дә бик авыр. Сәнгать дөньясы өчен тәҗрибәле белгеч булса, якыннары өчен тугры дус була ул. Умница. Ул мәктәптән үк акыллы, белемле иде, кичкенәдән уйлап табарга оста. Безне дусларын мәдәниятны аңларга өйрәтә иде. Татарстанда яшәүче, эшләүче күп санлы сәнгать әһелләре өчен ул журналист кына булып калмый, якын дус һәм мөгаллимгә дә әйләнгән булган. Татьяна Валентиновна, я хочу вам сказать сегодня спасибо. Татьяна Валентиновна, сезгә рәхмәт әйтәсем килә. Театрны аңларга өйрәттегез, киңәшегез белән ярдәм итә идегез. Сәнгатьне яратуыгыз өчен рәхмәт. Нур бөркеп торган күзләрегезне онытмам. Татьяна Мамаеваны бүген Салмачы бистәсе зиратында җирләделәр. Рания Абдрахманова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Бүген мәшһүр татар режиссеры, СССРның халык артисты Марсель Сәлимҗановның туган көне. Үзе исән булса, аңа 85 яшь тулган булыр иде. Бүген Камал театры артистлары театр әһелләре каберенә чәчәкләр салды. Режиссер турында хатирәләрен яңарттылар, рухына дуга кылдылар. 400 елга якын гомерен иҗатка багышлаган шәхесне әле һаман да сагынып яшиләр. Таләпчән остаз, әмма ничкә күңелле иде диләр аның турында. Күркәм гадәт буларак бу көнне Камал театры тамашачыларны премьера белән сөендерә. Бу минутларда режиссер Айдар Җаббаров куйган санаулы кичләр спектакле дә бара. Аңа кадәр театр сәнгатендә зур уңышларга ирешкәннәргә парламент рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Марсель Сәлимҗанов исемендәге премия тапшырды. Быел аңа кемнәр лаек булды? Тулырак Айгөл Бәдретдинова. Алкышлар, шатлык яшьләре, горурлык. Марсель Сәлимҗанов исемендәге премияны тапшыру тантанасы гадәттә шундый хисләр белән үрелеп бара. Бүген зур бүләкне Татарстанның дәүләт совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин кулларыннан алалар. Марсель аңа безнең арада булсын. Геланы искә алабыз. Менә минем истә калган шушы сәхнәне тизләнеп үпкәне бар яны. Беренчеләрдән булып сәхнәгә Камал театр артисты Фәнис Җиһаншин менә. Ул сәхнәдә кабатланмас образлар тудыручы гына түгел, танылган алып баручы һәм блогер да. Театр сәнгатен бөтен дөньяга заманча алымнар белән таныта. Марсель Сәлимҗанов исемендәге премия аңа шуның өчен тапшырылды да. Әлбәттә, ул бик каты тулкынландыргыч. Чөнки Марсель абый белән 6 ел эшләп калырга минем бәхетемә туры килде. 6 елда да ул 6 спектакль куйды һәм 6сында да ул мине ала иде. Марсель Сәлимҗанов исемендәге театраль премияның тагын бер лауреаты Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрының әйдәп баручы солисты Гөлнара Гатина. Узган ел ул тамашачыны Сөембикә операсында төп партияны башкарып сыкландырган иде. Марсель Сәлимҗанов исемендәге премия иҗаты әлеге бөек шәхес белән бәйле булган сәнгать әһелләренә тапшырыла. Шундыйларның берсе язучы Зиннур Хөснияр. Театр дөньясын яктыртучы бердән-бер сәхнә журналының алыштыргысыз мөхәррире дә ул. Бүген тагын бер дәрәҗәле исем Марсель Сәлимҗанов исемендәге премия лауреаты. Мәшһүр режиссерга сәхнә журналының беренче номерларын күрсәткәнен бүгенгедәй хәтерли. Бу журналның эше минем безнең спектакльләрдә мактау булырга тиеш түгел, безгә анализ кирәк диде. Һәм акыллы тәнкыйть кирәк диде. Марсель Хакимовичның сәхнә журналына биргән хәйр фатихасы булды дип кабул итәм. Премия тапшыру тантанасы күркәм гадәт буенча премьера санаулы кичләр спектакль белән дәвам итте. Бу Марсель абый Сәлимҗановның рухына дуга да, ул калдырган милли кыйммәтләр өчен рәхмәт тә. Айгөл Бәдретдинова, Данил Филатов, Яңа гасыр каналы. Россиянең алтын бөҗрасы да, көмеш муенсасы да, император юлы да игътибар үзәгендә утамалары кызыктырырлык. Бу музей маршрутларын тагын ничек төрләндереп була? Кайсы төбәкләр ничек үз өлешен кертә һәм аларның үзләренә моннан нинди файда? Россия мәдәният министрлыгы шул темага багышланган сөйләшүләрне башлап җибәрде. Беренче утырыш әлбәттә Казанда уза. Тулырак Гөлнар Сайфетдинова. Һәрбер төбәкнең тарихи урыннары булган кебек, төбәкләрне берләштерүче маршрутлар да бар. Алар туристлар өчен кызыклы да, уңайлы да итеп эшләнгән. Танылган маршрутларга кушылу төбәкләр өчен яңа мөмкинлекләр ача. Шуңа да бүгенге әңгәмә туристлар санын арттырырга теләүчеләр өчен кызыклы да.
Туристларны җәлеп итүдә аерым түгел, кулга-кул тотынып эшләү бу. Бер шәһәргә кунак булып килгән сәяхәтче шундый маршрутны сайлап, башкаларында йөреп чыга. Айрым әзер маршрут, императорский маршрут дигән. Анда безнең рус патшалары безнең бүтән җирләрдә җөргәннәр. Алар әлбәттә Казанга да кирип чыкканнар. Татарстан Идел буе федераль округы төбәкләрен берләштергән Бөек Идел юлы маршрутында эшли башлады. Туристлар Түбән Новгород, Чабаксар, Йошкар-Ола, Казан юлында хәрәкәт итә. Император маршрутына әле яңа кушылдык. Хәзер операторлар табы төбәкләр арасында элемтәләрне җайга салу эшләре бара. Кемнәр киләчәк, ничек хәрәкәт итәчәк, алар кайда куна, кайда туклана, шул мәсьәләләр хәл ителә. Бөек Идел юлы буенча инде ул этап үтелде. Туристларны Татарстанда күбрәк вакытта калдыру буенча эшлисе бар әле. Шул ук музейларда тарихи фактлар гына түгел, гореф-гадәт халыкның көнкүрешендә чагылдырылырга тиеш. Бер маршрут кысаларында төрлелекне күрсәтү кирәк. Бу очракта төбәкне таныту да, туристның өметләре аклану да кирәк диләр. Килгәнче ул интернеттан карап ала. Нинди артефактларында бар, нинди тарих, һәрбер экскурсовод ул ел көн сайын эшләргә тиеш. Сүз экскурсия уздыручыларның белемен арттыру турында туристлар таләпчән. Илнең музей маршрутларын оештыручылар кеше мөмкин кадәр күбрәк урында булсын дигән максат куя. Сәяхәтченең кагаз паспортын алмашка электронын да уйлап тапканнар. Туристлык үзәгенә килгәч, кеше кайсы төбәктә булуы турында электрон паспортына билге куйдыра. Әйтик, маршрутның 11 ноктасында да тукталган икән, аның баллары да күбрәк була, бүләк тә каралган. Электрон теркәлеп, турист төбәктә үтүче кызыклы чаралар турында мәгълүмат та ала. Кунак белән шулай элемтә дә урнаштыралар. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Авылларда казымәләре башланып китте. Татар халкының бу күркәм йоласыннан бер кеше дә читтә калмый. Шулай эш күңеллерәк тә, тизрәк тә бара. Минзәләнең Түбән Тәкермән авылында да өмәгә җыелдылар. Ашлы, эшле, җир бөйле йолада хәбәрчеләребез дә катнашты. Түбән Тәкермәндә казымәсе. Шул авылда яшәүче Вәлиевләр гаиләсенә туган тумачалар, дуслар җыелган. Өмәйт мидә булмый, 35 казны эшкәрттеләр. Һәр кемгә эш җитә. Хатын-кызлар казлары чистарса, ир-егетләр Казан тирәсендә су кайната. Без инде авыл кешеләре, безгә инде авыл тормышы бик ошый, безгә ул бәләкәйдән якын. Без инде кичкенәдән, безнең менә үзебезнең өйдә дә әбиләр, әнкәләр гомергә үзләре, үзебезнең йортта казлар бар иде. Авылларда казымәсе дирли, юл буена канат сипкәннәр. Өмәнең иң күңелле вакыты бергә җырлашып су буена төшү. Балалар исә кауру сибә. Казлар киләс елгада уңсын дип. Без менә аныкларыбызга ул казны ничә итеп асрап, үстереп, өмәләр ясап, гореф-гадәтләргә исләренә төшереп, аларга өйрәтеп, хәзерге буын яшьләренә дә шушы йолаларыбызны искә төшерәбез. Авылдашларны күреп, рәхәтләнеп сөйләшеп, балаларыбызга шушы эшләребезне тапшырып, өйрәтеп, алар белән рәхәтләнеп, шәкелдәшеп утырабыз. Кызлар юлда түшкәләр әзер, эш тәмамлангач һәр кем стәл янына җыела. Анда гадәт буенча тәмле коймак һәм кайнар чәй. Эшле һәм ашлы бәйрәмнән һәр кем күтәренке кәеф белән таралыша. Алдагы елларда да казымәләре гөрләп торсын дигән теләк белән. Минзәләдән Гөлназ Гыйниятова, Яңа Гасыр каналы. Бүгенгә менә шундый хәбәрләр. Исән сау булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышым сүзне гайнәчнең мәгълүматыннан башлап җибәрәбез. Яңа шкаф купе турында күптән хыялланасызмы? Сыйфатлы вакытында эшләнелгән һәм 20% ташламалы аш бүлмәсе алырга теләсәгез, Данил Мастерга шалтыратыгыз. Телефон 267 166. Казан Бастань урамы 23-нче йорт. Яндекс погода мәгълүматы буенча киләсе тәүлектә көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы Азнакайда кар көтелә, 2 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама Яршалы Алабугада сүрән көн, кар явачак, 1 градус салкын. Төньяктан Актаныш Әгерҗе Менделеевскида болытлы, ләкин явым-төшемсез, 2 градус салкын.
Төньяк көнбатыштан Орша Кукмара Болташта 0 градус вакыты белән кар явачак. Көньяк көнбатыштан Болгар-Буа Чүпрәлдә кыска вакытлы кар, температура 0 градус тирәсе. Чистая Нурлатмамады Ширмешан халкын явым-төшемнәр көтә, 2 градуска кадәр салкын булачак. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 10 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблары ярдәмендә 10 меңгә якын операцияның кирәге калмый. Пациентларны умыртка авырулары белән еш кына хирургка юлыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта. Көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юлыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә дәвалау өчен операция урынына алдынгы технологияләр кулланыла. Уникаль робот умыртка баганасын элекке хәленә кайтарырга ярдәм итә. Бүсер, кан тамырларын һәм нерв системасын азат итеп, мөстәкыйль рәвештә үз урынына кайта башлый. Авырту бетә, хәрәкәтләнү җиңелләшә. Почти готов новый дом ЖК «Грин». А вы готовы к суперпредложению от ЮЭТ? Только 16 ноября на Дне открытых дверей. Записывайтесь. Телефон в Казани 233 0303. 16 ноябрь Грин Турак комплексында ачык ишекләр көне. Сезне фатир сатып алу буенча кызыклы тәкъдимнәр көтә. Тиздән әлеге йорт кулланышка тапшырылачак. ЮЭТга шалтыратыгыз. Казандагы телефон 233 0303. Башкалабыз Казанда төнлә кар явачак, көндез явым-төшемсез, температура 0,2 градус салкын. Җил төньяктан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 766 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача адымлылыгы 80%. Җирнең магнит кыры тыныч. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Бөердәге ташларны дистанцион рәвештә таркату, авыртусыз, мәҗбүри медицина иминияты полисы булганнарга Фармты клиникасында бушка 292-66-77 телефон номеры буенча язылырга була. Дистанционное дробление камней в почках. Без боли, без операции, бесплатно. По полисам ОМС. Клиника Фармте. 292 66 77.